үткәр өчен мин бит инде ярыш түгел, мин бит инде 15 ел сәхнәдә миңа пиар өчен эшләгән әйбер түгел. Бу чын дөрестлек, мин дөреслекне чыгардым гына. Ул пиар өчен түгел. Менә ул дөрестлек нәрсәдән гыйбарәт икәнен менә безнең бөтенләй дә белмәгән кешеләр өчен сөйләп китик. Нәрсәдән башланды, ничек башланды бөтенсен дә сөйләп китик. Мин инде белгәнегезчә 15 ел Барс Медиа компаниясында эшләдем. Ләкин барысы да әйбәт барган вакытта, кыскача әйткәндә инде иң соңгы 2 ел эчендә безнең Барс Медиа компаниясының идарә итүчесе менә Дина Маратовна Гараева килде бит инде безгә иман 2 ел элек. Шуннан соң безнең бик зур проблемалар башланды эш буенча да. Бөтен эш буенча да. Ул проблемалар нидан гыйбарәт икәнен генә әйтсәгез. Проблемалар күп инде. Менә концертларга тыкмау, банкетларны кисү, ротациялардан алып ату, мине генә түгел бик күп җырчылар эшләрне ябып, сүзләр сөйләп, бөтен җирдә юлымны яптылар. Мине генә түгел, артистларны. 80%. Монда сорау туа, ни өчен? Бездә бит шундый әйбер бар, әйме? Теге алтын йомырка сала торган тавыкны суймыйлар дигән. Ә монда Барс Медиа бу коммерция компаниясе, ул җыр сатып акча эшли, һәм сезне сатып акча эшли дип әйтик, әйме? Ни өчен алтын күкәй сала торган тавыкны сую башланды? Тиктималданмы, нәрсәдән чыкты? Менә шуны бит инде ни өчен шулай эшлиләрдер, мин белмим. Ни өчен Иркә Дина Маратовна аркылы шулай эшли, шулай яба, кемдер аңа комачаулый дип беләм, ул менә шуны мин аңламыйм. Шуңа күрә. Ягъни сез моны Иркә эшләде дип саныйсыз? Иркә эшләде. Менә монда Эльмира Налимова да әйтеп тора, Иркә ди. Сез нидан чыгып, Эльмира ханым, сез нидан чыгып алай дип уйлыйсыз? Хәерле көннәр һәммәгезгә дә. Без инде Яршаудан килеп җиттек, Аллага шөкер. Мин дә Барс Медиа компаниясында 7 ел эшләдем. Аллага шөкер. Барс Медиа компаниясына рәхмәт кенә дип әйтәсем килә, чөнки ул мине җырчы итте. Әмма дә ләкин менә шушы Иркә белән инде без иң беренче елдан ук таныш идек. Башта хәтта без аның белән бик якында аралаштык. Аннары инде бәтте үкендем якын аралашканыма. Шулай иттереп, анда инде нәрсә генә булып бетмәде 7 ел эчендә. Ансын сөйләмим. Әмма дә ләкин менә контракт битүгә минем 1 ел калганда минем продюсерым миңа шалтыратып, "Эльмира, син тагын кул куясыңмы?" дип. Мин әйтәм, уйлармын, кул куйын дип, син белән эшлисебез килә. Син теге прибыльный проект дип әйтте инде. Әйтәм, "Булсын битсен әле" дидем. Аннары мен әйтәм, уйлармын. Шулай иттереп, аннары хәтеремдә TMTV премиясында бу инде шундый тегене генә инде бу. Шешкеләр генә димсең инде. Иркә белән басып торганда, ул минем күлмәкнең, өр-яңа күлмәгемнең итәгенә басып җыртты. Мин инде шунда түзмәдем, әйтәм, Иркә, син специально что ли эшлисең дип, инде ул имеш ялгыш дип, анда нәрсә генә булмады инде. Шуннан соң мине контракттан да алып аттылар, ротациядан да алып аттылар. Гомумән мин аны менә недавно белдем, әмма безнең гомумән черный списокта да без булдык. Елдан артык бөтен ротацияда да, TMTV каналында да, әлбәттә концертларга да чакырмадылар. Акча юк, балалар. Акча юк, безнең ипотекабыз бар, кредитыбыз да бар, безгә түләргә кирәк. Ну, ул безнең ипибезне алган кебек була инде. Ягъни сезнең бүген Барс Медиа белән контракт юк, сезнең контрактым юк, әмма дә ләкин без хәзер Аллага шөкер эшлибез, чөнки Дина Маратовна китеп торганда безгә бит алмашка безнең якын кешебез килде инде. Ул инде үзе дә эшләп сезне монда черный списокка тыктылар дип безгә әйткәч, ул безне чыгарды черный списоктан. Хәзер сез Барс Медианың ак исемлекләрендә генә бар инде. Хәзер черный список дигән җирдә юк. Ну, тамам тапмасалар инде. Шулай да сез бүген канәгать түгел. Нәрсәдән канәгать түгел алайса? Без канәгать түгел. Нишләп шушы бер кеше безнең җырларыбызны халыкка җиткерергә киртә куя. Шушы бер кеше, без бит аңа тимибез. Без үзебез җырлыйбыз, берсенә дә тимибез. Нишләп ул решает, кемне җырлатырга, кемне гафу итегез, уже
тегене тиртыла башлады, вспоминаю. Yok, bu очракта минем тагын бер сорау туа. Әйеме, бу инде Барс медиа компаниясына да гомумән барыгызга да килеп чыга. Ничек итеп иркә һәм сез бөтенегездә Барс медиада контракттагы җырчы бар, әйеме? Әйе. Ул директор түгел, урынбасар түгел, продюсер түгел, беркем түгел. Ничек итеп ул хәл итә ала мондый зур проблемаларны? Bilmiyorum шул. Ничектер хәл итә инде. Менә монда Ландыш ханым тагын нәрсәдер әйтеп куйды. Мен там бер генә әйтим әле. Миңа инде белмим, бик слух дип әйтим инде. Аны, конечно, дөресме юкмы, белмим, но шундый кешеләрдән килде ул. Ышанмаска мөмкин түгел. Менә әйттеләр. Татар җырына мин 4 ел татар җырында катнаштым. Аллага шөкер, Марат Мавлютович, Радик Ивановичлар булганда, Аллага шөкер. Безне татар җырына алып аттылар. Эльмира Налимова, Руслан Керамдинов, татар җыры недостойный. Мы петь не умеем, дип әйттеләр. Аннары гомумән Русланны тоже шулай ук иркә әйткән. Мин бу егеткә тоже кадәр исәнләшмәгән нәрсәдер әйткән инде. Мин Руслан андый ялагайлана белми, ул яратмый ул. Тоже әйткән мин бу егеткә ирек чыгарга ирек бирмәячәкмен дигән. Моны ничек менә шулай? Кем соң ул шул хәтле? Менә мин дә нәкъ шул сорауны бирдем, һәм сез миңа шул сорау белән җавап бирдегез. Менә Ландыш ханым тагын нәрсәдер әйтергә теләгән. Шуны гына әйтмәкчием, ул әлбәттә үзе генә бу әйберне хәл итми. Әлбәттә ул үзе мондый хәлне итә алмый. Ул хәл итә, ул үзенең сүзен әйтә. Динә Маратовнага, Динә Маратовна тыңлый. Бөтен сүзендә Динә Маратовнаның башы белән эшли иркә. Шул гына, чөнки Динә Маратовнаның каядыр сүзләре бар, сүзләре үтә. Шулай бит? Юк, мин Үзегенә эшли алмыйм шул. Ни өчен аңа шулай кирәген мин әйтә алмыйм. Без беребездә ошаккатып торабыз нәрсә? Юк, мин бер әйберне аңлыйм. Әгәр дә Салават әйтсә, яме айлар буе зал тутырып чыгып торган, яки анда теге үзен Элвин Грейди бирүче Радик Юльяшин әйтсә, яки анда Фирдус Тямаев әйтсә, заллар тутырып чыгып йөрүче, яме? Анда аларның шундый басымы булса, андый мөмкинлекләре булса, мин аңлар идем. Иркә заллар тутырып җырлый торган җырчымы соң бүгенгә ул Барс медианың иң зур табышлы проектларының берсе булып чыгамы? Барс медиа әлеге вакытта шулай булмый. Әлеге вакытта Барс медиа компаниясына димәк уйлыйлар шулай. Иркә иң популяр җырчы, иң халык ярата торган җырчы без кирәк түгел. Шулайдыр ул. Хөрмәтле коллегалар, хәзер инде сүзне әзрәк кенә кызып кителде бугай. Сүз әгәр дә сорауларыгыз булса, сез дәвам итәргә мөмкин дип уйлыйм. Кемнең нинди сораулары бар? Әллә сез инде барысын да беләсезме? Аха, ирек мәйданы. Яшь киленнәр җитезлеге белән. Хәерле көннәр. Ландыш, сез инде матбугат очрашуында әйттегез, Динә Маратовна белән Айгөл Миндаровнаны да чакырып калабыз дип. Чакыру ничегрәк булды? Бөтенләй җавапсыз гына калдылармы? Юк дип әйткән кеше булдымы? Алар фикерен бит без беләмибез, әлегә хәтта комментарий бирмәйбез генә диләр. Алар комментарий да бирмиләр һәм элемтәгә дә чыкмыйлар. Берничә. Аларга бик күп кеше чыгып карады. Әлбәттә чакырып калабыз дип әйттем. Куркыр эш бөтен әйбер әйткән бөтенсе хак. Шуңа күрә хәтта полиграфта килде. Безнеке дә шуңа күрә. Тагын кемдә нинди сораулар бар? Менә ирек мәйданы. Азатлык. Без инде бу хисләрне кемне эфирга кертмәгәннәр, кемне концертта җырлатмаганнар, инде Инстаграмдан карап күрдек. Вакытта пресс-конференцияда булды. Менә сезнең арагыздан кемдә икътисади яктан зыян күрдеме яисә юкмы? Һәм сез аны прокуратура, полиция, судка бирергә җыенасызмы? Мәсәлән, минем җырлар буенча мин үзем инде төзә алмагач контрактымда язып киттем бит инде бер. Ләкин минем юлымны бөтен телевидениеларда, радиоларда яптылар, хатлар җибәргәннәр. Яптылар. Әлбәттә, мин моны бай гына калдырмыйм. Мин хәзер заявлениелар язам, юристлар белән эшлим. Хат миңа икенче үземнең контрактымны сорыйм, чөнки минем кулымда минем контрактым юк. Аларда гына бар, миңа биргәннәре юк, шуңа күрә
Бу юлны ябу нидән гыйбарәт? Нәрсәдән гыйбарәт? Менә шулай мине бетерергә телиләр. Бетермәй. Юк, ничек иттереп юл ябылган? Ягъни Хат язганнар кая? Барс Медиа компаниясының мәйданга, ТНВ-га, Болгар радиоларына, кайда менә радиостанциялар, телевидениелар бар, хат язганнар. Ландыш Юмаҗанның бер җиргә дә кертмәскә, җырларын җырлатмаска. Нинди аның өчен нинди нигез бар? Аларның нигезе Имештер бөтен җырларым Барс Медиа компаниясына. Ул җырлар. ул чынлыкта шулаймы? Чынлыкта шулай булса, кагаз кирәк. Ягъни аларга бирелгәнлеге җырларның сатылганлыгына, аларның да бер нинди расламалары юк. Менә юк, бирсеннәр, күрсәтсеннәр алайса. Күрсәтүче юк. Юк. Башкаларныкы нинди Башкаларның нинди ситуация менә Айгөл Рәхимова әйтик. Синең нинди дәгъваң бар Барс Медиа компаниясына карата? Хәерле көннәр. Ниндир конкретик әйбер Барс Медиа турында әйтә алмыйм, чөнки шуннан да алар миннән җырчы ясадылар, җырлар гомумән сатып алганнар иде. Әмма ләкин 7 ел без матур итеп эшләдек, яшәдек. Һәм алар миңа контрактны тагын яңадан кул куярга куштылар. 5 елга инде ул. Беренче 7 елга, икенчесе 5 елга. Кул куйдым һәм шул ук елда минем белән гомумән эшли башламадылар. Җырлар сатып алмадылар, үзең сатып ал. Контрактта шундый сүзләр юк. Анда язылган без үзебез сатып алабыз дип. Ярар, мәйтәм, үзем сатып алырмын. Шушы сатып алган җырларны алып киләм, ротациядә син юк, концертларда син юк. Мәйтәм, ник соң тагын контрактны кул куйдым дип сорауга миңа һаман җавап әйтмиләр. Юк. Шушы bundan siz икътисади зыян күрдегезме? Тагын ипотека түләп булмый, машина кредитын түләп булмый. Ипотека түләп булмый. Банкетлар юк, концертлар юк. Концертлар белән гомумән чыкмыйм. Чөнки минем үземнең сәбәпләрем бар аңа карата. Банкетлар белән гомер бармый. Концертлар кирәк ул. Теге солянкалар булса да, инде Казанның концертларын булса да, миңа ишекләр ябылды. Менә Ленар Сайфиев та инде әкрен генә күренми башлаган, күренми торган арада шактый сакаллар җибәреп, чәчләрен кыеп килгән. Менә Ленар, синең ничегрәк? Исәнмесез, мин бу проблема дип әйтә алмыйм. Дөрес әйткәндә, ул һәрбер артистка кагыла бу көндә. Мин Барс Медиа белән 2006-да эшли башладым. 2006-да. Бу вакытта мин үзем әйтәсем килә шәхсән барлык Барс Медиа компаниясына һәм инде шулай Фәрит Романовичка ул вакытта ул продюсер иде, генераль продюсер иде. Барсы да бик әйбәт гөрләп китте. Ул яңа проектлар ачылды. Гомумән Барс Медиада эш бик яхшы бар иде. Ул на пике популярности дип әйтәсем килә компаниянең. Аннан соң мин үзем яшь проект буларак килеп кердем. Без эшли башладык Артемьев Радик Иванович белән. Без эшли башладык. Бу проектны ул минем проектны ул үзе создал дип әйтергә була. Шуннан соң яшьләр проекты ачылды, ул музыка десант и тоже успешно гына һәрбер шәһәрләрдә эшли башлады. Зур концертлар бирә башлады, Лидо дворецлардан башланды. Мин дә әйтеп китәм инде теге, чыннан да бу бер караганда көлкедә, бер караганда үзегез күрәсез, күп кенә артистларның бәгырен ашаган чыннан да иркә. Ул мин аны 2006-да беренче тапкыр аның белән столкнулся дип әйтәсем килә теге. Бу музыка десант проектында концертта иң беренче башлап җибәрүче концертны иң беренче мин идем. Мин яшь теге артист иң беренче концертны башлап җибәргән миңа бирделәр.
Шуннан соң әйбәт кенә концертлар бара, һәм ул вакытта Айрат Ильясовлар, Гөлназ Сафаровлар сен әлемә күбрәк җыр кирәк, син халыкны күтәрәсең, әйдә сиңа җырны өстәргә кирәк. Ике генә җыр булмый, сиңа тагын дополнительно ике җыр өстибез диләр. И шунда мин нәрсә әйтте, шунда өчеп, теге белмим, күңеленә ярамады мин иртәнең, ул бик теге кытырынды инде, теге күңеленә ярамады инде аның. Ничек инде шулай, без монда алданрак җырлыйбыз, безгә андый привилегия юк дип, шундый теге детский сад дип әйтергә була, на самом деле. Менә шул мин әйтеп китәсем килә, шул вакытта беренче тапкыр Заңбас, теге талаштык та дип әйтмәскә була, но мин әйтәм, минем юлда лучше әйтәм чарама, бүтән, и все. Шуннан соң ул бүгенге көнгә сиңа концертларны һәм банкетларны кисте. Банкетларны ниләр, юк, аннан түгел, банкетларны кисмәде. Мин нәрсә дип әйтәсем килә, мин бүгенге көндә монда утырам, мин үземнең сәхнәдәш дусларымны аларны якларга, аларга ярдәм күрсәтергә дип килдем. Һәм инде әйтәсем килә, менә барлык минем коллегаларның әйткән сүзләре чыннан да без ул тормышта кайнадык. Мин үзем 10 ел дип әйтергә була. Барысында аңлыйм, беләм һәм инде дөрестән дә хак әйтер. Барс медиага карата ул эшләр ягыннан минем аларга бернинди претензия булмады дип әйтергә була. Ул булды, аларның несправедливый штрафлар, вот эти аларны мин Эшкә дишен инде теге вакыт яклар төрле инде аңлатып та алмый. Просто юк эш өчен дип әйтергә була, шундый штрафлары бар иде. Булай барысы да әйбәт диергә була, инде эшләдек. Мин теге зарланмыйм, әйтмим, но ләкин шундый ниләре бар. Менә хәзер минем Эльмира Нагимова әйтте, он менеджеры. На самом деле, аларның менә шундый бер теге әйтәләр бит, ни за что, как говорится, убирает ротацию. Убирайтып, когда син эшлисең компания белән, алар дөресен әйткәндә, синең белән акча эшлиләр. Син аларның продукция дип әйтергә булаймы? Шушы продукцияны алар үзләре, уничтожайттылар дип әйтергә була. Ул дөрес әйбер түгел. Бәлки проект акча китерми башлаганмадыр. Акча китерүдән түгел. Монда бара, менә именно есть теге, ничек әйтим, влияние, менә Ландышта әйтте, вот менә бар шундый иркәсемән кешеләр, которые влияйттылар. Но ансы ничек икән? Мин ансына теге анда минем эш түгел, анда казын миңа кирәк. Аңлашылды, рәхмәт. Безнең монда менә Шаллыдан килеп җитте Әлфинә ханым Әсхәмова. Әлфинә ханым ул тыныш кына артта гына качып кына утыра. Әлфинә ханым, күренегез әле әзрәк, һәм сезне монда нәрсә алып килде? Мин Ландышның Батжановны поддержать килдем. Мин инде 16 ел Барс медиа компаниясында 16 ел элек килгән идем. Бер тапкырда контрактта булмадым. Зур рәхмәтләремне әйтәсем килә Барс медиа компаниясына, бигрәк тә инде Артемьев Радик Иванович, ул миннән җырчы ясады. Яхшы гына эшләп килдек, берничә еллар буе инде. Менә шушы соңгы 2 елда Казанның бернинди рекламный концертларына да мине тыкмадылар. Сорыйм администраторлардан, куркалар әйтергә, мен әйтәм, ни өчен мин юк, телевидениеда, радиода, бер җирдә дә соңгы 2 елда халык сорый, сез кая югалдыгыз дип. Чөнки рекламный концертларга кертмиләр. Радик Ивановичтан үзеннән сорадым, мен әйтәм, ни өчен мине концертларга кертмиләр, мен әйтәм. Мин белмим, радио белән дине роль итә диде миңәргә. Ул динәне мин бүгенге көнгә кадәр әле бер тапкырда күргәнем юк, кем икәнен белмим. Ишетеп кенә беләм. Мин дә шул ук хәлдә. Әйе. Аннары
инде сез ишеттегез, качан әле бер-ике былтырмы, или 2 ел элек үттем. Былтыр булдымы? Газетләргә яздык, а? Былтырмы? Былтыр булды бугай. Сер булып калсын дигән ТМТВның ни бар иде, передачасы. Ну, без аны әкиятта кунакта дип үтәбез инде. Шушында килеп, махсус әзерләнеп, исемне әйтер өчен сөйләшеп инде, үзенең журналисты белән минем исемне атадылар. Менә шул Әлфинә Асханова мине рәнҗетте, баламны рәнҗетте, үземне рәнҗетте. Но иптәшләр, гримеркада без нәрсә генә сөйләшмибез. Төрле приколлар, юморлар, көлеп сөйләшәбез. Барсында инде, әлбәттә. Әгәр дә син юмор хисең юк икән, син нинди артист? Һәрбер гримеркада сөйләшкән сүзне хәзер интернетка чыгарып селкергәмени? Минем бер вакытта да бер җырчында специально интервьюга килеп, исемнәрен атаганым юк. Шуннан соң мин кирип карадым инде дигән Инстаграмына һәм белдекле инде олы яшьтәге апалар шундый матур комментарийлар язганнар минем турыда. Берсе бигрәк тә инде. Менә синең каргышың аның баласына төшсен дигән. Ә минем бала кем ул? Минем бала композитор, аранжировщик Эльмир Азгамов. Бүгенге көндә Башкорт-татар эстрадасында йөзләгән җырчының репертуарын баетучы. Шул исәптән бик күп аранжировкаларны иркәгә дә ясады. Һәм әйтеп китәсем килә. Әле менә соңгы TMTV каналлар, бөтен радио, телевизион каналларда шушы әйләнүче клип миләш дигән җыры бар бит инде. Шушы җырга да безнең улыбыз Эльмир Азгамов аранжировка ясады. Безнең яктан бер нинди начарлыкта эшләгәнебез юк. Менә үзегез күреп торасыз. Минем улым аранжировкалар ясый, кемдер ситуациянең нәрсәдә икәнен белмичә торып, менә шушылай каргашып ятулар, әлбәттә миңа ошамый. Бәлки ул бөтен җырчыларга зур чокыр ясап, бөтенесен шунда күмеп, үзе генә җырлап йөрисе килгәндер. Күрербез. Менә бер сорау туды шушы дигән. Бүгенге көндә татар эстрадасында кемдер әйтә 400 җырчы бар ди, кемдер 800 ди, бер көндә Радик Артемьевтан сораган ди. Меңгә дә туладыр ул дигән фикер әйтте. Менә әзрәк кенә бәлки сирәкләү эшенә җырчыларны сирәкләргә тотынмадылар микән алар? Киметергә теләмиләр микән? Кемнәр? Барс медиа компаниясе бүгенге көндә. Белмим. Алар нәрсә уйлыйлардыр, аларны уйларын мин берничек тә белмим. Безнең менә шушында җыелган җырчыларны бары тик рәхмәт кенә әйтәбез. Чөнки бездән җырчы иттеләр. Без һәрберебез төрле җирдә сольный концертлар белән йөрибез. Без бер-беребезгә инде мишәйт итмибез. Төрле җирдә йөрик. Белмим мен калганнар. Коллегалар, сораулар. Рәхмәт итегез. Микрофон Мөмкинме? Артемьев сөйләшә башладыгыз һәм шул исәптән Элвин посты искә төште. Берегез булса да моны бер комментарий бирә алам бу турыда. Менә бу эштә Радик Артемьев кына гаепле дип саныйм. Элвин Грей саный. Бер артистка Артемьев Радикка син шундый дип әйтмишен ки ул безне күтәрде, ул безне белән эшләде, бер кемне дә рәнҗетмәде. Элвин Грей якын дус Дина Маратова. Шул белән шулай. Бер кеше булса да Дина Маратовны яклап чыгарга тиеш иде. Шулай бит. Ул Элвин Грей булды. Руслан Керам Фина ханым әйтер сүзегез калдымы? Менә Элвин Грей поддержать дип чыкты бит әйме. Ой, ни дип Радик турында инде. Бер генә җырчыда аны поддержать итмәде дип әйтәсем килә инде. Чөнки Радик, Артемьев Радик Иванович бездән кеше ясады, җырчы ясады. Иркәне дә нәк Артемьев Радик Иванович җырчы ясады. Менә мин Руслан Керамтиновка барыйм, ул инде тыныч кына утыра. Син ничек хатынны саклау йөзеннән генә килдеңме? Әллә синең дә әйтер сүзең бармы? Монда килгәч әйтер сүз бар инде ул. Дөресен әйткәндә, мин Иркә турында инде Иркәне күптән беләм. Һәм инде минем турында да сүз йөрде. Мин әле Барс медиа компаниясына килгән вакытта да шундый сүз чыкты. Чөнки анда йөргән сүзләр, опытны сүзләр, хак, дөрес сүзләр.
бу егетне сәхнәгә чыгармаска, ничек булса да бу җырчыны булмалайны җырлатмаска дип ишеттерделәр миңа. Мин ышанам, чөнки ул кешедән бөтен әйбердә көтәргә мөмкин. Дөресен әйткәндә, монда Барс Медиа компаниясының проблемасы түгел бу. Бу проблема бары тик шушы бәлкем 2 кеше арасында проблема. Менә шушы иркә в основном инде. Әйтеп киттеләр бит күп конференциядә бер буклы сыер бөтен күзенә буклы дип. Менә шушы адәм баласы аркасында гына шушы проблема туды. Монда Барс Медианың да причинасы дигән проблемасы да түгел. Монда шушы бары тик шушы бер кеше аркасында гына и все. Мин монда инде иркәнең кыдрәтенә соклана башладым. Шундый Мин дөрес әйткәндә, анда талант кешене шулай борала икән. Менә бит әкрен мактыйда башладык, Казан форумындагы сорау бар. Дело до статьи уголовной, до статья доведение до самоубийства деп атала. Сіз бірде ойлағаныңыз юк ма? Мен ирке хәзер бер сүздә әйтми дәшми, шыбырткына барып, мине клеветательләр дип заявление язар дип ойлағаныңыз юк ма? Бу эшкә сез әзерме? Клевета нәрсәсе ул? Клевета ул умышленный, алдап кешегә чыгара торган әйбер. Бездә алдау юк. Нишләп алыйса заявление язсын? Нишләп әйтмәде? Мин, мәсәлән, икенче көнне заявление язырым. Минем турда шулай дип әйтәләр. Дөрес булмаган әйбергә. Мине кеше рәнҗетсә, ничек мин әйтерим, халык, сез ничисез, бу дөрес түгел. Ничек мин ниндидер дәлилләр табырым? Монда бит ул юк. Монда бер нинди дә комментарий да юк. Бу дөрес түгел дип тә әйтмиләр. Нишләп ул юк? Анашың бер минем Елвенгрейның ул менә ул доведение до самоубийства дигән әйберсенә, үз-үзенә кул салуга җиткерү дигән әйберсенә сорау туды. Нәрсә аңа барып җиткән берәр хәбәр, иркә үз-үзенә кул салырга, агу шәргә яки анда асылынырга, елгага ташланырга җыена мәллә дигән сорау туа. Чөнки монда әле бит андый хәбәрләр ишетелми, чөнки иркә үзе дәшми, беркем дә дәшмиләр. Монда Елвенгрей әзрәк кенә нәрсә сөйләгәнен бөтенләй чалмала бетермичәрәк сөйләгән кебек тоела миңа. Шуңа күрә, чынлап та менә монда бөтен кеше әйтте бит, бездән артист җырчы ясады диде Барс Медиа компаниясе. Минем бер сорау туды. Әгәр дә Барс Медиа компаниясе булмаса, сез җырчы була алмыйдыгыз мәллә дигән сорау туды җәмәгатенә. Кем әйтә ала монда җавапны? Мин әйтә алам. Альфина ханым. Мин әйтә алам. Әгәр дә Барс Медиа компаниясе булмаса, мин җырчы булмас идем. Менә мин әйтә алам. Аңлашылды. Башкалар була торган булган икән. Менә мин Азатка карап утырам, ул шундый күңелсез утыра, чөнки без аны беләбез, чөнки аның да иркәгә әйтер сүзе бар, һәм ул башкаларга караганда матди якны күбрәк тә тыйган, аннан зыянны. Хәерле көннәр беренчедән башыгызга да. Мин аннан түгел, эшләрем дә бик күп, шуңа күрә без бүген Мәскәүгә китәбез. Аңа эшләп тә буласы бар. Бүтән нәрсәдә. Чөнки аннан соң концертлар башлана. Нәрсә әйтәсе килә, Менә кемнәрдер әйттем, без Барс Медиа белән контрактта булган җырчылар дип. Без беренчедән без үзебезгә үзебез хуҗа җырчылар. Без Барс Медиа компаниясеннән да контракт белән булган түгел, ТНВ белән дә контрактта түгел. Без үзебез ничек телибез эшләргә, шулай эшлибез. Без үзебез үз кеше белән күтәрелдек. Без тиз генә күтәрелдек дип әйтә алмыйбыз. Без моңа инде 10 ел килдек. Үзебезнең матди яктан, үзебезнең теге сарыф итеп, үзебезнең матди яктан әйбәт күтәрелгән. Шуңа күрә минем Барс Медиа компаниясына шәхсән безнең гаиләнең, безнең дуэтның бер инде теге мин каршы сүз әйтә алмыйм. Дәва юк. Мин моңынча акча түләп эшләдем. Мин моннан соң акча түләп эшлим. Раскрутка чөнки мин әйтә алмыйм, кемнәр дә әйтә мөмкин. Ничек инде Барс Медиа артистлар акча түләтер. Ул коммерческая компания. Ул имеет право шулай эшләргә. Аның да яшәсе бар, әйбәт беренчедән. Берничә шәхси компания әйберем юк. Эшлим. Раскрутка бирәм, чөнки мин аңа прибыль китерәм. Бу мөмкин. Икенчедән, минем видео чыкты, Алсу белән икебезнең. Мин сүзләремә үземнең мин андый кеше түгел. Кешегә теге үземә
әйбер эшләп, кешегә бәреп әйтә торам. Мин үз сүземә өчен сүз тотам. Мин җаваплы, мин бер нәрсәдән курыкмыйм. Мин ир буларак үземнең гаиләмне яклаячакмын. Үземнең гаиләмә әйтелгән сүзләрне барсында яклаячакмын һәм үземнең дөресен китерәчәкмен. Әйтеп киткәнчә, компанияга шәхси Динамаратга минем беренди аларның зыяннары дигән юк. Минем монда шәхси кеше белән отношение. Бу иркә. Видеода сез аны күрдегез. Мен видеоны күрсәттем, шуңа күрә минем аңлатып, теге бөтен кеше күрде, бөтен дөнья күрде. Кирип карама минем страничкага кирип карыялар. Шуңа күрә мин үземнең шәхси яктан яклаячакмын. Бөтен дөньяда, бөтен халыкта бер генә сорау калды. Күпме акча биреп торды икән дигән сорау калды. Менә шул сорау. Без нәрсә дип әйтик? Бу чындырсын әйткәндә бик әйбәт. Белем булды бу безгә. Тормышка килгәндә без менә шулай өйрәткәннәр безне гаиләдән. Безнең теге кешегә ярдәм итү булсын. Кешегә безнең Габгади без икебездә Алсуда миндә Габгади авыллары, әтиәнәзе Габгади, берсе дә квартира алып бирерлек байлар түгел. Без беренче көнне үзебез ипотекага бүлмә алган кеше, 3нче курста укыганда эш эшлидек. Охранник, таксист, банкетта эшләп иттек. Шуңа күрә суммасын әйтмим, но сумма җитәрлек. Белмәдем. Суммада китәсе максасан. Суммасын әйтмим. Шуңа күрә ул да түгел, минем шәхси үземнең әниемнең авыртуын мин сәхнәгә чыгыр өчен пиар дип әйткән сүзне иң беренче күңелемә тигән. Мин андый бер эшне шуңа күрә әйттем. Акчамда түгел дидем. Мин үземнең гаиләмне, үземнең әниемнең рухын, каберен алай кимсетергә, ирек бирмәячәкмен. Аңлашылды. Рәхмәт. Сораулар менә кемнең соравы бар? Римма. Аңлавымча, әлеге барган пресс-конференциядә, моңа кадәр булган пресс-конференция күбегез барыгыз да Барс медиага рәхмәтләр әйтәсез. Динамаратны да мактыйсыз. Бөтен сезнең каршы булган кешегез ул иркә. Иркә белән ничектер мәсьәләне үзара хәл итә ала идегезме? Һәм әлеге вакытта сезгә нинди мораль зыян, икътисади зыян килгән икән, ни өчен сез иркәне аерым һәрберегез мәхкәмәгә бирмисез? Карагыз. Бу сорауга мин җавап бирмәкче идем. Мин видеоны просто былай гына чыгарган кеше түгел. Безнең булды сөйләшү. Әйдәк, шундый аңлашылмаучылык килеп чыга башлагач, без бөтен нәрсәне белә башлагач, якынлап күз ачыла башлагач, әйдәк күрешәбез. Әйдә уртага салып аңлашыйк дигән тәкъдим булды. Но безгә карата беренди әйдә дигән яхшы яктан җавап килмәде. Максатыгыз нәрсәдә сезнең? Менә шушы видеоларыгызны чыгаруны, пресс-конференцияны нәрсә телисез сез? Рәгымән бөтенегездә. Мин шәхсән үзем берегә начарлык теләмим. Мин аның урында булсам, мин бу калган коллегалар өчен, мин сүзләр өчен мин җавап бирә алмыйм. Потому что мен белмим. Мин үземнең сүземне үземнең күзлегемнән әйтә алам. Мин Ходаем сакласын андый көннәргә калырга, әйбит Аллам сакласын. Мин аның урында булсам, мин икенче көнгә видео яздырып гафу үтенермен. Шәхсән мин үзем җавапсыз калып йөрмәс идем. Бу беренчедән минем беренче адымым булыр иде. Сезнең сорауыгызны тагы нинди максаттан? Нинди максат? Максат юк. Мин максатым минем бар тик дөрестлек кенә булсын. Ул яки минем белән үтәгә чыгып аңлашсын, әйбит. Мин бит чакырып карадым аны, аңлашуга. Ләкин ул миңа килмәде. Ул сорауга әҗәтне бирмим дип әйтмәде, бирәм дип әйтмәде. Юк, бер нәрсә юк. Әлегә юк бер нәрсә. Әҗәт бирелмәде. Юк, юк. Шуңа күрә максатым бөтен кеше җырласын. Ул да җырласын. Ул да эшләсен. Барс медиа белән бөтенесе белән эшләсен. Берни дә әйбер юк. Без аларны, мин аларның балаларын беләм. Мин аларның балаларын хөрмәт итәм. Без аларны татар җыр сәхнәсендә чыгышканда да балаларына исемләшеп бирмәйбез. Миңа юк.
һәрбер кешенең гаиләсе монда утыра. Просто бер гаилә икенче гаиләнең кысылмасын. Безнең бит татар телендә бар, гаиләгә кеше сүзе кертмәгез. Чөнки гаилә тыныч булсын өчен. Шуңа күрә кеше сүзен үзенең өлешенә икенче гаиләгә, икенче иҗатка кертмәскә кирәк. Менә монда Рамиля ханым тыныч кына утырып, шымакта гына миңа сүз бирмәсәләр ярар иде дип килгән икән, димәк, моны әйтеп Бик куркам миңа сүз бирелер дип, чөнки сөйләгә башлыйм, табып миңа логопедка барырга кирәк. Халык мине берәм тотып ала, логопедка бар, кем бу? Нәрсә бу? Нишләп утыра бу? Латышның секретаре. Шуңа күрә әйтергә дә куркам. Сорауларга җавап бирәм. Мин инде үземнең фикеремне, минем тавыш беткән просто. Фикеремне иркәгә җиткердем видео аркылы. Әйттем инде миңа. Нинди фикер иде ул фикерне без күрми калдык, менә кызганыч ки, ул фикерне без дә белсәк иде. Яңа сөйлисем килми. Бар тик безне менә Алсу Азат Фазловлар белән бик ныкталаштырды. Алар безгә карата нәфрәтле булдылар. Без аларга карата аралашмадык, исәнләшмәдек, сабылашмадык. Әле ярый Алсу үзе килеп бер банкетта әйдә ачыклык кертик дип сүз башлады. Әгәр дә Алсу әйтмәгән булса, тагын 1-2 ел йөригә дә шулай тышманлашып. Ике гаилә, ике дуэт. Нәрсәдә тышманлаштырды соң ул? Без бит белмибез, менә утырабыз, менә монда. Минем үземә дә кызык. Нигә икән? Тышманлаштырды ул сезнең ике гаиләне. Белмим, менә бәлки Азат беләдер, мин белмим. Мин белмим. Менә аның үзенә сорадым мин. Нигә кирәк ул аңа? Юк, ягъни сез 2 ел Азат белән сөйләшмисез, 1 ел Азат белән сөйләшмисез, нәрсә эшен икәнен дә белмисез. Юк. Шундый, не? Ачуланышының сәбәбе. Аның сәбәбе булырга тиеш бит инде. Мин безнең турында Алсуларга начар итеп сөйләгән, аны Алсулар әйтте инде, ул гайбәткә китә инде. Опять бу темага керәсем килми. Ярар, эстрада гайбәт турында гайда сөйләгез. Безне бик начар итеп, анда инде кешелек сыйфатлары безгә вообще лучше җир тишегенә китереп китерә кирәк. Шул хәтлек безнең турында начар сүзләр сөйләгән Азатларга. Азатлар безгә моны әйтте. Алар турында безгә сөйләде. Шуңа күрә мин аларны инде Сез аларга әйттегез. Карагыз, Алсу Рамил әйтте, без очраштык дип әйбез. Күрше залларда эшләдек банкетта. Без белмибез, аңламыйбыз, ничә безгә шулай Хәйретдин гаиләсе безгә каршы. И шулай бу бара, без яратмыйбыз әйттереп, уйлап, кеше безнең турында нәрсә уйлап, без алар турында уйлап йөргән. Мен шуңа күрә әйтәм, һәрбер кешегә миңа әйтер сүзе бар икән, кеше килсен дә шу йөземә бәрсен дә әйтсен. Кеше янында булма, кеше янында булмыйма, алай миңа тынычрак була. Начын дөресен әйткәндә, кеше бәреп әйтсен. Шуннан соң без сөйләшә Алсу белән сөйләшә башлаганнар да, әйтәбез, күрешергә. Күз карап, нәрсә әйттек без сезгә, сез безгә нәрсә әйттегез. Сөйләшәбез дә шуннан бетерәбез. И килеп чыкты шундай сүзләр, сүзне әйтмим, бу гайбәт түгел, гайбәт сөйлисем килми. Без нәрсәдер сөйләгән, без аңламыйбыз, ушып утырабыз. Улар нәрсәдер сөйләгәннәр, без аңламыйча утырабыз. Бер-беребезгә безнең карата без үзебез дә белмәгән ниндидер әкиятләр, ниндидер хикәяләр китте монда. Һәм ул курка иде, һәрвакыт сорый иде, сиңа Рамилә шалтыратмадымы? Рамилә шалтыратмадымы? Безгә шундый аның ягыннан сорау. Әйтәм, юк, ярар алайса, шалтыратмадымы Рамилә? Курка безне элемтәгә бер үзәк кереп, бер нәрсә булыр дип каршы. Шуңа күрә мин теге полностью ишен сөйләмим. Просто ике гаиләгә бер-берсенә карата булмаган ниндидер әкиятләр. Менә Рамилә тагын Ләкин моны әйтергә дә кирәк түгелдер дә инде, әмма да ләкин әйтим әле калган менә коллегалар дип әйтә алмыйм инде, калганнар да белсен. Бу видео чыккач бик зур зыян килде безгә. Беркемгә дә килмәде безгә. Без контрактта түгел, бу компания белән Барс Медиада бар тик коммерческий отдел белән эшлибез. Элек безгә бер бәя булса, менә булай пример өчен күрсәтәм. Топ-топ 30
35. Хәбезгә 95. Ул 30-35 нәрсәсен? Мен Ул күпмегә айга, елга? шайга мин моны пример итеп кенә күрсәтәм. 3 айга. Бу примерно менә бер элек 35 бөтен кешегә дә шулай. Хәзер видео чыккач безгә 95, калганнары 150, калганнарга 15 булса, безгә 105 бәйлне язып бирделәр инде. Ләкин шулай булса да, динәгә минем 1 грамга чум килми. Мин моңа әйтә идем инде, үзенең бәхетен тауып, кияүгә чыгып, балалар табып, бар тик бәхеттә, шатлыкта яшәргә насыйп булсын аңа. Мин аны хөрмәт итәм, ул миңа менә шундый хөрмәттә булса да, мин аны бик хөрмәт итәм, аңа бар тик бәхет телим. Менә бу бәяләр аның намусында калсын инде. Без сезнең изге теләкләрегезгә кушылабыз, һәм үзегезнең теләкләрегезгә дә кушылабыз. Әмма монда бер әйбер бар иде безнең, әйме? Марат Мәүлид улы 20 елдан артык җитәкләде Барс медиа компаниясын, ул былтыр китеп торган иде. Хәзер менә инде китеп барган иде. Хәзер менә аның видео үзе килә алмады. Видео язмасы бар дип вакытта президент әйтте бит, ул командировкада диде, әйме? Шуңа күрә үзе мәгәен командировкададыр, шуңа күрә килә алмагандыр монда. Менә аның видео язмасы бар иде, әгәр дә телисез икән, сез аны карап үтә аласыз. Җәмәгать җибәр алабызмы? Ул видео язманы. Дөресен әйткәндә, мин бу четерекле мәсьәләгә үземнең фикеремне егып белдергән идем. Мин үземнең Instagram битләрендә дә чыгардым һәм ачык әйтеп аңлаттым дип уйлыйм инде мин үземчә. Бер генә сүземне дә кирдән алмыйм. Бөтен әйткән сүзләрем хак. Мин яңадан бер тапкыр кабатлап әйтәм, Барс медиа компаниясе белән без бер вакытта мин бер вакытта контракт һәм ниндидер чараларга мине чакырып кына китерәләр. Бик матур еллар буена эшләп килдек. Һәм нәрсәдер булды да куйды, менә шушындый негативлык сиздем үземнең тарафка. Миңа күп кенә сүзләр җикереп тордылар, тигеннән булай дип әйттеләр, моннан булай дип әйттеләр, анда синең турында, шушы мәсьәләнендә иркәгә кабуллап икән бу мәсьәләне. Иркә синең турында шулай дип әйтте дип, ләкин мин гайбәтләргә таянып эшлисем килми бер вакытта да. Ләкин менә шәхсән бу очракта, мин сөйләгән очракта, минем свидетельләрем бар. Ул безнең алда булды дигәннән соң мин уйга калдым һәм минем аккаунт битендә, Instagramда Ланыш Имаджанова тарафына ниндидер пиарщица нәрсә дип алдакчы дигән сүзләр яза башлагачтын, мин дә үземнең фикеремне җиткерергә кирәк дигән фикергә килдем. Әгәр дә бер Ланыш кына утырып шундый әйбер сөйләсә, бер хәл булыр иде. Татар эстрадасындагы шактый күп кенә җырчылар үзләренең фикерләрен белдерттеләр һәм монда инде уйланырга җирлек бардыр дип уйлыйм мин. Миңа кагылмасалар, мин беркемгә дә тотынмыйм. Минем Барс медиа компаниясына начарлыгым тигәндер дип уйламыйм. Һәм мин үз тарафыма шундый ук хөрмәт таләп итәм, бары тик шул гына. Бөтен әйтер сүзем шул. Бу безнең Марат Мәүлид улы булып чыкмады әле. Кызганычка каршы. Ул видеоны ясыйлар гына белә. Ясап өлгермәделәр, әйме? Димәк, без бу фикерләрне тагын ишетә алмаячакбыз. Монда ул фикерләр яңгырамаячак дигән сүз. Әгәр дә коллегаларның сораулары булса, рәхим итегез безнең артистларга. Әйтегез. Минем сорауга җавап булмады. Нинди максаттан сез иркә, җырчы иркәне шушлай фаш итәсез? Нинди максат сезнең бар? Ахыр чиктә нәтиҗәсе нинди булуын көтәсез? Ул менә Азат әйткәнчә, хотя бы берәр нинди җавап бирсен инде, гафу үтенсен, дөрес булмаса берәр нәрсәдер әйтсен, ниндидер аның тарафтан да ниндидер җавап булырга тиеш бит инде. Шуны көтәбез. Чөнки былай гына аның белән сөйләшеп булмый. Без сөйләшеп тә карадык, аңлатып та карадык. Мин инде икенче акционер Камил Мавлудовичка да бик зур хатлар яздым. Җавап юк. Эшләп булмый. Киртәләр, сораган сорауларга җавап юк. Нәрсә эшләргә? Җиткереп кенә менә халык белән. Кираметдинов Нагыймовалар гаиләсе максат шундый, шушы шәхес кеше тормышына кысылмасын инде, кермәсен диде һәм инде бик концертларга куйсын, җырласын, без дә җырлыйк, ул да җырласын, но артистларга каршы бер бәйсә чыкмасын.
нәрсені айтмақшы едім әлі. Шunu айтмақшы едім. Менің де бір әйбір сөйлеп кетесі келген, конечно. Бұл сөйлейм бекен, жоқ мекен. Бұл енді әлеклі вақытлар енді бұл. Міне, екенің ненде екенің гіне көрсетесім келейм. Сізге керек ме? Сөйле дегеш сөйлейм. Бір елі концертта мені бек көп ренжіткен бұл, білесің, менің жылағанларымды білсеңіз. Мен ол уақытта студенткам. Қазанға Руслан еуғылы әлі. Қазанда мен келдім оқырға бөлізім. Менің әтейінен әрбей ғади кішілер. Барс Медик компаниясына мен кастингқа шәлі әкіттім. Ишында тігі нешіктір бір концерттан ол нешіктір мен продюсерға күнлі аша башладым осың білмеймін де мен. Концертта менің телефоным жоғалды. Телефонны ізлем жоқ та жоқ, әлі ол вақытта кнопочный телефон Nokia еді. Шылай еттіріп, телефоным жоқ енді, концерт бітті, телефоным жоқ. Иркеден де сұрадым. Бүтін кішіден sonra телефонымны көрмәді, өзметім жоғалттым, что деп енді шылай еттіріп. Қойғырып ергенде, әлі ол вақытта оқшада жоқ бейді, яма телефонларға, менің ішімінде олтығы бекіні еді. Шылай еттіріп, онлары менің телефонымны ирке алып келе. Қаран, шынды жерші сенің телефонымны алған, һәм бүтін сообщенияларымны оқады, һәм нәрседер тапты, хәтті дейді. Қазірді қаман көзіме қысып нәрсе тапқан екен. Шылай еттіріп, да дедім, білесіз, мен ол вақытта шынды жыладым. Телефонны алып қойдым да бір нәрсе айтмадым. Ярар, тағын бір концерт, бір елі ирке міне шылай кірі. Менің телефон қоя менің телефон. Ирке телефонны жоғалтқан. Біздің гримеркада шақ дегені жершілер отырадыр. Бұл қазір, білесіз ме, полиция шақырттым. Ознақай райында едім, оның қаттырылем, зәй райында. Сен болдың ма анда? Сен анда жоқ ема. Білесіз ме, бір гена түгіл, әлі 6 кіші келді, 6 полиция, қәмме бізден заявление яздырттылар. Мен айтам, сұңқыларымны оқтарып көрсетірге, білесің, өзім сұңқынан әйбір шығарам, өзім ойлам, подстава түгіл мекен, аннан келіп те шығарғымаш, телефонағына шықмасын дейді сұңқының. Телефонғадан шуындай құрықтым. Заявление яздырттылар, қәмме бізден подпислар қойдырттылар, аннары ирке шығыш жасады да, сахнада айтты, міне, құрметлі тамашашыларым, телефонымны жоғалтты, һәм шында бір тамашашы, бұл сенікі түгіл ме деп. Кіргенде түсіп қалдырған, әмме де ләкин шындай шалышы көтерді гримеркада. Мен хәтта жерді алмадым, қойғырып, менің сумкама телефон ғана тығып қоймасындар еді. Алла сақласын, ожидать от нее все возможно. Шуңа көрі, мына шындай хәлдер болды бізде. Әлі бұл мен сөйлегенлері шешектілер генә достар. Мен де сұрауды комментарийларды оқып барам, күзетіп барам. Тамашашы барымда аңламай. Ирке шул хәтлек кемсің ол, не үшін ол шулай идәрә итә деп әйтәләр. Ирке белән Динә Маратовна арасында нинди мөнәсәбәт? Әйтегез. Бүгінгі кешенің түп сұрауы шушы болды болса керек. Ирке белән Динә Маратованың арасында бик нык, бик якын дуслык. Ул ни дәрәҗәдә якын? Дуслык. Ул дуслык ни дәрәҗәдә якын? Дәрәҗәсе әйбәттер инде, Динә Маратованың үзе башы эшләмәгәч. Әйбәттер. Ирке әйткән әйберне Динә Маратовна эшли. Шул гына. Юк. Концертларны буйсын кайбер кеше әйтә, менә Иркәнең аның үзенең тамашачысы бар. Җырласын, буйсын. Нишләп ул бүтән кешегә юл ябырга тиеш? Тиеш түгел. Кысылырга тиеш түгел. Концертлардан мин килдем, мәсәлән, безнең бер чыгышыбыз бар иде, мәсәлән, Лейла белән. Вакыты гына җитмәде. Лейланы алып атыгыз. Бер туздырды. Кирәкми ул монда. Алып атыгыз. Мин аны ничек ул Лейланы алып аталар? Мине ничек? Мин дә шундый җырчы, Иркәдә шундый җырчы. Булсын бөтен кешедә нәрсәгә кысылырга, нәрсәгә кемнедер алып атырга, ул аңа бәхет китерәме? Мин менә шуны аңладым. Без аны аңламыйбыз. Нәрсә өчен шуңа күрә торабыз. Тагын сорауларыбыз бармы, кадерле дуслар? Менә безнең әйтер сүз бармы? Кемнең дә булса. Менә Римма безнең иң актив инде. Тагын шундый сорау, без җыелыштык монда, һәм тыңлыйбыз сезнең Инстаграмда карыйбыз, һәм монда пресс-конференция итеп тәкъдим иттегез, ләкин без журналистлар барыбыз да күреп торабыз, ниндидер режиссерлар, ниндидер утлар, ниндидер лейбллар, ниләр
исеме, хак дигән, бу нинди тапшыру яздыралар һәм ни өчен, кем өчен? Без үзебезнең чиктәре бу тамашачы итеп хис итәбез. Юк, монда бернинди дә тапшыру түгел. Монда видео язмагына әзерлиләр. Бөтен әйтелгән әйбер безнең сүз. Бу бит инде хак сүз икән, без үзара хак дип кенә атадык. Шул гына. Бөтен әйтелгән әйбер күренсен, әйтелгән әйбер дөрес икәнен генә теге ничек Нагатып кую өчен. Бу бернинди тапшыру түгел. Әмма интернетта аның тапшырылуы гаен булырдыр дип уйлыйбыз без барыбер. Шуңа күрә ул теге бүгенге сөйләшүнең булай гына калмас. Бүгенге сөйләшүнең ние генә язмасы гына. Шул гына. Бу бернинди тапшыру түгел. Атна сайын, ай сайын була торган әйбер түгел. Безгә ул кирәк. Менә миндә монда шундый әйбер туды, әйеме. Бу теге бүгенге кичә Иркәнең бер дигән пиар компаниясына әйләнгән шикелле булып китте. Чөнки менә артист бит ул шундый кеше, аның турыда начар сөйләсәң дә яхшы, яхшы сөйләсәң дә яхшы, бары тик сөйләмәсәң генә начар, әйеме? Димәк ул кызык түгел дигән сүз. Артист өчен, язучы өчен гомумән бер генә начар язма бар, анысы да булса Некралов, чөнки шуннан моннан соң инде сиңа бер көндә бер нәрсә белән дә ярдәм итә алмаячак. Бүген безнең менә шундый максат килеп чыкты кебек, ниндидер бу Иркәнең яхшы оештырылган пиар компаниясына әверелгән кебек түгел үзегезгә. Булса, без бит Чөнки менә бүген Иркәнең кул кую хукукы юк, әйеме? Бернинди хукукы юк. Шуңа күрә минем сорау туа. Кадерле, хөрмәтле ва гыйззәтле Барс медиа компаниясе һәм аның яңа җитәкчелеге, әгәр дә мөмкин булса, безгә аңлатыгыз әле, ничек итеп бер яшь кенә ханым бөтен компанияны шулай итеп үз кубызына биетеп тота ала. Минем менә шундый сорауым туды. Ә инде безнең бүтән сораулар булмаса, җәмәгать, әкрен генә без күченик ялган детекторы янына, әйеме? Һәм безнең Вантыш ханымга сорауларыгызны детекторга ялгап, нинди сорауыгыз бар, нәрсә сорарга телисез, бирә аласыз дип уйлыйм. Чөнки күпләрнең монда җәмгыгә ашыклар дип уйлыйм мин.